Азат, карале, күк йөзенә. Нинди куркыныч, кара калын болытлар томалаган. Абау, бигрәк караңгы, еме? Дип кыз күккә карап алды да, егетенең куйнына ныграк сыйынып утырып, күзләрен йомды. Әйе, Айсылуым, караңгы шул, дип егет үзенә сыйынган кызны һәр яманлыктан ышыкларга теләгәндәй, бишмәтенең итәге белән каплап кысып, кочаклап утырды. Бүген безгә юри үчиткән кебек, айда юк, ичмасам. Шулай бер-берсенә сүзсез генә сыйынышып утыргач, егет уйланып дәвам итте. Бу күк безнең аерылышуны сизәдер ул, Айсылу. Шунга караңгыланып, яңгырга тулыша торгандыр. Елыйсы киләдер аның да. Иртәгә соңга мин армияга китәм. Уйлап кына кара, 3 елга аерылышабыз. Ул минем өчен бер озын гомер кебек тоелачак инде. Минем өчен дә 10 гомер кебек булачак. Әнием әйтә, аерылу газабы калган кешегә 10 мәртәбә авыррак, киткән кешегә 1 генә %, ди. Юк, синсез миңа да 10 мәртәбә авыррак булачак. Эх, Айсылуым, сине ничек яратканымны белсәң, синсез ничек түзәрмен инде. Син түзәрсең ул, анда солдатлар күп, дуслар табырсың үзеңә. Мин монда нәрсә эшләрмен? Сыерлар арасында согыштан сорга еп бетәрмен инде. Чагыштырдың, солдатлар күп имеш. Солдатлар бит син була алмыйсың. Булганын беләм дә ул, шулай да аерылышырга, сөйләшергә кешеләр бар инде. Әмма мин монда нәрсә эшләргә тиеш? Шул сыерлар белән, алар бит сөйләшә белмиләр. Син дөнья күргә чыгып китәсең, ә мин монда нәрсә күрәм? Авылда яшьләр юк, клубы да ачылмый. Хәт ичмасам айына 1 генә ачылса да ни булыр иде? Айына 1 генә булса да кино китереп күрсәтсәләр дә җиңелрәк булыр иде. Башкаларның тормышын күреп булса да юаныр идек. Айсылу, туган җир инде ул. Үз телеңдә рәхәтләнеп сөйләшеп була. Мин чит бер җирдә үз телемне дә ишетми яшәячәкмен. Син миңа хат язып торырсың, яме? Ә мин сиңа көн дә язармын. Мине көтәргә сүз бирәсең, Айсылу. Мин кайткач та өйләнешербез. Алла бирсә. Юләрем син, ул турыда сүз дә булырга тиеш түгел. Әлбәттә көтәчәкмен, дип Айсылу егетнең куйныннан чыгып торып утырды. Сызылып таң беленә башлады. Какка төбендә эскәмиядә бер-берсенә йылышып утырган 2 яшь йөрәкнең серләшеп сүзе бетмәде. Әллә ни турында сөйләшмәсәләр дә бер-берсенә якын, тансык иде алар. Азатның китәсе, Айсылуның җибәрәсе килмәде. Бу аерылышу таңын аларның икесенең сузасы, тагын озаграк утырасы килде. Тик Азатка районга военкоматка барып килергә, ә Айсылуга эшкә китәргә вакыт җитеп килә иде. Мин хәзер кайтып, чәй генә эчеп, әз генә ятып торам да, иртән иртүк военкоматка сыпырам. Бүген әни прощальныйга кунаклар җыя, сине дә чакырам, килерсең бит? Чакырсаң киләм. Кич үзем килеп алырмын сине, яме? Бүген минем 2 туган Риф абыем да кайта, офицер ул. Әнинең бер туган апасы Гөлсимә апаның улы. Алар гомер буе райцентрда тордылар. Ул апасы әнидән күпкә олы, яшь чагында әле әни туган гына булган. Укырга дип киткән дә шунда кияүгә чыгып төпләнгән. Аның улы Риф абый әнидән чак кына кеше. Риф абый егет чагында безгә элек еш кайтып йөргән. Аннан чит-ят җирләрдә хезмәт итә башлагач, бөтенләй кайтканы булмаган. Мин бик бәләкәй чакта гына килгән булган, тик мин аны хәтерләмим. Дөресен әйткәндә, аны бер дә күргәнем юк. Барысы да мине аңа охшаган диләр. Ул килсә минем карт чагымны күрәсең инде, дип көлеп куйды Азат. Айсылу да аңа кушылып көлде. Әле ул да отпускага кайткан. Күпләрнең башын әйләндергән ул яшь чагында. Шулай булса да, өйләнмәгән ул. Бер гарнизоннан икенчесенә йөреп, гомере үткән. Хәзер инде Мәскәүнең үзендә яши. Бүген военкоматка баргач, аларга керәмдә бергә кайтабыз. Мәскәүдә? Менә кемнәргә рәхәт. Безнең кебек гомере буена берни дә күрми яшәмиләр.
Менә Алла бирсә кайту белән өйләнешербез дә, сине аларга кунакка алып барырмын. Мәскәүне карарбыз, Мавзолейны карарбыз, Ленинның үзен күрербез. О, шәп, чынлапмы? Дип Айсылу хыялының тормышка ашасына алдан сыенып, Азатны үзе кочаклап алды. Мин ул Мәскәүгә барачак минутларны күз алдына китереп, сине көтәрмен. Яне? Ярый, сандугачым, синең дә эшкә барыр вакытың җитеп бара. Бер дә хушлашасы килми бит. Шундый рәхәт итеп сөйләшеп утыра идек. Ниләр эшләрмен инде син киткәч? Сагынудан үлмәсәм инде. Ярый, хуш әлегә, кичкә кадәр. Кич белән егет озак көттермәде, кыз артыннан килеп тә җитте. Азатлардан Айсылулар бик ерак тормыйлар иде. Һә дигәнчә барып та җиттеләр. Айсылу уялып кермәскә дә иткән иде, шуны сизгән кебек алъяпкычын бәйләгән, яңа матур күлмәген кигән Гөлсинә дә килеп чыкты. Менә ни булачак киленең уялып тора әле керергә, диде Азат әнисе каршы чыкканга сөйнеп. Тыйнак кызлар шундый булырга тиеш та ул, балам. Ярый, кирегез, без алай бик күп кеше җыймадык, шул туганнар гына, балам. Районнан Түткәй белән улы килде, военный ул. Бик күптәннән кайтканы юк өйдә аның. Ярый, әйдәгез, кирегез, дип Айсылуны аркасыннан сөя-сөя әйдәләп алып керде. Өйгә кергәч, Айсылуның каушаудан хәле бетеп, аяк буыннары йомшарды, тыны кысылып киткән кебек булды. Ул өстәл артында утырганнарга күз генә сирпеп алды да, барысының да аларга төбәлгәнен күргәч, күзен күтәреп тә карарга оялып басып тора бирде. Әйдә, үз балам түргә. Әнә икегезгә ике урын, утырыгыз, дип Гөлсинә кызның тагын аркасыннан йомшак кына кагып урынын күрсәтте. Айсылу бигрәк тә Риф абыйсыннан оялды. Җитмәсә, урыннары да нәкъ аның каршысына туры килде. Бу бик зур кешедер инде. Кара нинди киемнәре, хәрбиләрнеке, ә погоннары ялтырап торалар, дип уйлады ул. Шундый зур дәрәҗәле кеше алдына утырганына кыенсынып. Ул елларны авыл җирендә телевизорлар юк иде әле. Киносын да елга бер мәртәбә генә китереп күрсәтәләр иде. Андый затларны Айсылуның кинода гына күргәне бар иде. Аның өчен иң бөек кеше Ленин иде. Аннан кала укытучылар. Нинди шибәр абый, әллә Азаттан да шибәррәк, тик олырак кына, дип уйлады Айсылу. Шул минутларда Рифнең дә мие аша нинди генә уйлар үтмәде. Бу нинди хур кызы, зәңгәр зур күзләр, дулкынланып торган калын узын тулымнар, айдай ап-ак йөз, исеме дә бик матур, җисеменә туры килә. Чынлап та бу кыз Айсылуы, җирдән түгел, күктән төшкәндер. Үзе Айсылудан күзен дә алмады, үзенең аңа бер күрүдә гашык булганын аңлады. Кыз аның хушын алды. Айсылу күзен күтәреп карыйм дисә, тагын шул күзләр белән очрашты. Моны башкалар да сизмәде түгел, әлбәттә. Азат та сизде. Моны күреп йөрәге урыннан купты, эче поша башлады. Үз-үзенә урын тапмады. Айсылуны алып чыгып кына китәр иде дә. Табынны ташлап китү әдәпсезлек булыр, дип уйлады. Бигрәк тә әнисен рәнҗетүдән курыкты. Аның юкны бар итеп, тырышып әзерләгән табыныннан китсә, әнисе алдында да, аны узатырга килгән кунаклар алдында да яхшы булмас иде. Шуңа да ул тешен кысып түзде. Азатның ни өчен йөзе үзгәреп, күңеле буйыгып киткәнне Рифнең әнисе Гөлсимә дә сизеп алды һәм астан гына улына төртеп алды. Бераз шулай түзеп утыргач, Азат кинәт кенә басты да, барысыннан гафу үтенеп, Айсылуны җитәкләп ишеккә табатлады. Барыгыз, балакайларым, соңгы кичегез озакка аерыласыз, гөрләшеп калыгыз, диде Рифнең әнисе дә, аларның чыгып киткәненә куанып, югыйсә ике арада тавыш чыкмагай дип куркып утыра иде. Риф абыйсының бу кыланмышы булай да аерылу сагышына чумган Азатның яшь йөрәгенә ук булып кадалды. Айсылуга әйтеп калдырасы сүзләр дә ничектер буталдылар. Нигенә әйтсә дә урынсыз әйткән кебек тоелды. Үзенең күзләренә яшь тулды. Мине көтәрсеңме, бәгърем? Исән булсам, әйләнеп кайтырмын. Туй ясарбыз гөрләтеп, бездән дә бәхетле пар да булмас. Менә күрерсең. Айсылуга да бу хәл нык тәэсир иткән иде. Ул егеткә берничек тә җавап бирә алмады. Бердән аерылу сагышы җанын өзгәләде, икенчедән Рифнең әрсез карашы күңеленә тынгы бирмәде. Бу хәлнең ахыры куркытты. Җавап урынына башындагы яулыгын чишеп алды да, йөзенә каплап үксеп, елап җибәрде.
Азатка да ауыр иде. Айсылуны кочагына алды да сүз таба алмай тынып калды. Әйдә, Азат, мин озатып куй инде. Төне дә бигрәк салкын. Җиле үзәккә үтә. Әзрәк йоклап та алырга кирәк. Күзләргә йокы куна алса. Егет кызны озата китте. Юл буена тын гына бардылар да, Айсылу бер сүз дә әйтмәй кирип китте. Азат авыр уйлар белән өенә юнәлде. Әлбәттә, Айсылуны төне буе йокы алмады, Азат турында бөтенләй дә әйтеп торасы юк. Барысын да уйлап көйләнде. Дөнья йөгөн тартып калган әнисен дә кызганды, Айсылуын да башкалардан көнләште, чит ят җирләргә китеп солдат итеген киеп йөрергә тиеш үзен дә уйлады. Үзеннән бигрәк алар өчен борчылды. Мин ир кеше, ничек тә түзәрмен? Менә алар нишләр? Көтәрме мин Айсылу? 3 ел бит бик озак вакыт, дип уйланды. Алар иртә белән ат җигелгән арбаларга төялешеп, район үзәгенә юл алдылар. Карлар эреп, арба юлы төшкән иде инде. Олылар бер арбага утырды, яшьләр икенчесенә. Гөлсимә улын үз кырына утыруын үтенсә дә, ул әнисен ишетмәгәндәй яшьләр кырынарак сыенды. Барысының да күңеле төшен көйде. Риф сүз башлап алар белән сөйләшергә, көлдерергә тырышса да, әңгәмә килеп чыкмады. Көлүче дә булмады. Айсылу Азатын уйлады. Азаты билгеле аның турында. Ә мөхтәрәм Риф абыйлары тышкан аулаган песи кебек Айсылудан күзен алмады. Айрыл минутларының газапларын әйтеп кенә аңлатып була микән? Юктыр. Бу халат котылгысыз һәм бик авыр иде. Гөлсинәгә бердән-бер күз нурын улын чит ят җирләргә озатучы ана буларак, барысына караганда да авыррак иде. Алай да сабыр булды. Күз яшен улына күрсәтәсе килмәде. Кышкырып елыйсы килде дә, тыелды. Ярый улым, инсан сау әле, туган иле өчен хезмәт итәчәк. Бу бит горурлык. Моның өчен кайгырга түгел, сөенергә кирәк. 4 саны түгел, тәне тоза, сау булсын. Үзе нинди матур, торганы бер пәһлеван. Бик җитез, көчле, армияда да сынатырлык түгел. Шулай ул үстергәнгә горурланмаслык мени. Исән генә булып балакаем сугышлар чыкмасын. Вакыт тиз ул, түзәргә генә кирәк. Көткән чагында 1 сәгате 1 ел булып тыелса да, кайтар Аллаһ бирсә, дип уйланып, күңелен тынычландырды. Азатны озатканда да тыелды. Улы аның елаганын күрсә, кыен булыр дип уйлап, ничек кенә авыр булса да, күз яшен йотты. Тик Айсылу гына күз яшьләренә ирек бирде. Азатның күкрәгенә капланып, рәхәтләнеп елады. Хәтта аның әнисенән дә бу кылыгы өчен оялмады. Ариф бер сүз дә эндәшмәй, аны читтән генә күзәтеп торды. Кире әйләнеп кайтканда, Риф әрсезләнеп, елаудан шешенеп беткән Айсылу янына барып утырды. Төрле мәзәкләр сөйләп, аны көлдерергә тырышты. Тик кыз Риф сөйләгәнне башын иеп тыныч кына тыңлап утырды. Ә Гөлсимәнең киресенчә, улының кыланмышына эче пошты. Беткәнмени башка кызлар Азатның Айсылуыннан башка? 2 туган энесенең кызына карамасы. Бу бит бөтенләй ярамаган эш. Булай булса, сеңлем белән ара бозылуы көн кебек ачык бит. Күрде бит инде Айсылуның ничек елап, вәгъдәләр биреп озатканын, дип алдагысын уйлап үрсәләнде ул. Риф белән әнисе район үзәгендәге үзләре яшәгән йорт янына җиткәч, арбадан төшеп калды. Ә Айсылулар үз авылларына кайтып китте. Аларга әле 7-8 чакрым кайтасы бар иде. Ямле май җиткәч китте. Зотламы бөтен дөнья чәчәккә күмеләчәк. Шушы вакытта аның белән шомырт иясенә исереп, сандугачлар җырын тыңлыйсы килгән иде Айсылуның. Ә Азаты китте дә барды. Үзе белән бөтен хыялларын алып китте. Бу көтеп алган җәйләрне ничек ялгыз уздырырмын инде? Аңардан башка ничек ям табармын? Дип уйлап, юл буена бер кемгә дә эндәшмәй кайтты. Бүген дә күк йөзен кара булыт каплаган иде. Күкне генә түгел, аның күңелен дә кара булыт каплагандай булды. Айсылу кайтып кергәндә, әнисе өйдә чәй әзерләп йөриде. Менә кызым да кайтып җитте, дип өстәл әзерли башлады. Аннан өстәл артына утырып сорашырга кереште. Ну, ничек? Айсылуның хәтта әнисе белән дә сөйләшәсе килмәде. Кызым, тынычлан.
Hə дигәнчә үтеп китәр әле ул 3 ел дигәнең. Кайтыр исән булса Алла буйрса. Я шәй эштә ятып йоклап ал. Күзләрең эшкә батып калды сагыштан. Мин эшкә барып кайтыйм. Синең сыерларыңны да кызлар белән бүлешеп савырбыз. Мөхәббәт ул балам күп кырлы. Ияләшү бар, ярату бар. Син үзең дә белмисең әле, яратасыңмы аны? Әллә ияләшкәнсең генәме? Менә еллар үткәч аңларсың. Шуңа күрә артык өзгәләнмә. Син әле яшь, күп нәрсәне аңламыйсың. Айсылуның әнисе Бану бар булмышы белән киң күңелле, күркәм холыклы һәм бик акыллы иде. 40-ка җитсә дә шибәрлеген югалтмаган, карап туймаслык. Кызы да үзенә охшап шулай шибәр булды. Бердән-беренең фермада эшләп, сыер савып йөргәнне дә бик эче поша иде. Кызын Ирак җирләргә җибәреп укытасы, бәхетле тормышта яшәтәсе килде аның. Азатка чыкса, аның авылда калып, гомере буе сыер савып йөриячәге көн кебек ачык иде. Кайчандыр үзенең дә кулыннан бәхет кышын шулай яшьлеге белән аңламыйча очырып җибәргәнгә гомере буена үкенде. Белмәде шул чакта, шулай килеп чыгасын, белмәде. Бану Рифнең кайтуы турында ишеткән иде әлбәттә. Кызының бик йончып кайтканын күргәч, ничектер аның хакында сорарга базнат итмәде. Башта әзрәк ял итсен, аннан җайлап сорашырмын дип уйлады. Шунда ул яшьлеген сагынып куйды. Бар иде бит аның да җиләк кебек егетләрнең хушын алырлык чаклары. Риф тә хушын югалтырлык булып аның артыннан йөрде. Тик ул вакытта кыз аны бөтенләй исәпкә дә алмады. Үзеннән 2 яшькә кечерәк булганга кимсетеп карады. Син энем борыныңны сөрт башта. Иренеңнән күкрәк сөте кипмәгән, кызлар артыннан чапкан буласың дип көлгәнен әле булса хәтерли Бану. Ни дисәң дә, Риф әле мәктәптә генә укып йөри, ә Бану 7-не тамамлап фермага сыер савырга киткән иде. Риф Гөлсинә апасына җәйге каникулда кунакка килде. Шунда Бануны күреп калды да инде ул. Тик ул тинсенмәгәнгә үз сүзле Рифнең бик ачуы килә. Үләрдәй булып хәрләнә иде. Тукта, армияга барып кайтыйм әле, күрерсең мине дип уйлады. Әмма ул армиядан тиз генә әйләнеп кайта алмады. Хәер, кайтасы да килмәде инде. Бердән анда хезмәт итү ошаса, икенчедән үз ягына әнисеннән башка үзелеп көтүче кызы да юк. Бануның да авылга эшкә килгән зоотехник егеткә кияүгә чыкканын белде хаташа. Шундый шибәр кыз кияүсез каламыни инде. Риф армияда калып, хәрби училищега укырга кирде. Аннан лейтенант дәрәҗәсенә җитте. Шулай итеп анда әллә күпме еллар үтеп тә китте. Кияүгә чыгып 1 ел үтүгә Бануның Айсылуы туды. Тик озын-озак бәхетле гомер итәргә туры килмәде аңа. Мөхәббәт дигәнең шамалы булгандыр күрәсең. Гаилә таркалды, зоотехник үз ягына кайтып китте. Бану бер ялгызы гына кызын үстерде. Шунда аның Рифне кире кагып рәнҗеткәненә үкенгән чагы да күп булды. Тик Риф аның кызы туганын да, иреннән аерылганын да белмәйде. Бик узак еллар туган ягына бөтенләй кайта алмады. Әйе, Риф Айсылуның Бану кызы икәнен дә белмәде. Ул кызны кемгәдер охшатты. Бик якын һәм таныш кебек тоелды аңа күз карашлары. Тик кемгә охшаганын исенә генә төшерә алмады. Бу дөньяда бик күпне күргән кызларны да пиршәткәдән дә ешрак алыштырган Риф Бануның йөзен инде оныткан иде. Шулай ук төскә ул икенче тапкыр гашык булды. Кызны бер күрүдән бөтен аңы томаланды. Рифнең булай да бер кемгә дә гашык булганы юк иде шикелле. Нишләргә? Риф бит инде яшь үсмер түгел, буе яше җиткән ир кеше. Җитмәсә, якын туганының яратып йөргән кызы. Җитмәсә, армиядан кайтканын көтәргә вәгъдә бирде. Риф белә инде, армия хәлен үзе хәрби булгач. Айсылуың кияүгә чыкты дигән хат алса, эш харап. Үз-үзенә кул салучылар да юк түгел. Йокларга яткачта башында төрле уйлар чуалды. Түшәк өстендә әйләнде дә тулганды. Уйларын җиңеп йокларга тырышты. Тик ничек кенә үзен тынычландырырга тырышса да, Айсылуның нурлы йөзе күз алдыннан китмәде. Күрше бүлмәдән әнисе эндәште. Ул да уйланып улы өчен кайгырып йөри иде. Нәрсә улым, йоклый алмыйсыңмы? Белеп торам инде ни уйлавыңны. Син ул уйларыңны башыңнан чыгарып ташла.
Ул бит әле яшь кенә бала. Ул гына түгел, якын туганыңның яратып йөргән кызы. Азат бит аңа кайту белән өйләнәм дип өметләнә. Аның өметен кисәсең бит улым. Кагылма инде. Зинһар ул кызга. Мин аны үзем дә аңлыйм әни. Йөрәгем әллә нәрсә эшләде дә куйды. Азат яшь әле, әллә нинди кызлар табар үзенә. Минем бит яшьлегем үтеп китте. Хаман ялгызмын. Әнә шулай газапланды Риф. Газапланмаслык та түгел шул. Кызыдан инде. Шундый конфетканы ияртеп барсам, алдагы кыланчык офицер бишәләренең бурыннарына чиртер идем. Теге бәйләнчек марҗадан да котылыр идем, ичмасам, дип уйлады. Бераз шулай боргаланып яткач, ни булса да булыр, барам дип уйлап торып киенә башлады. Әнисенең ялваруына да карамый, күрше егетенә кереп китте. Әхәт ихатада йөри иде. Слушай, Әхәт, мине күрше авылга илтеп куй әле матаең белән. Мине монда түткәй тора, дип аңа эндәште. Нигә илтмәскә? Әйдә утыр, вышт итеп илтеп куям. Әгәр теләсәң, матайны үзеңә дә биреп җибәрә алам. Иртәгә кайчан кайтасың? Рәхмәт күрше, юлым уңса, бүген үк кайтырмын. Гөлсинә апасына бару юк иде инде аның уенда. Урамда үтеп баручы яшьләрдән Айсылуның кайда торганын белеп, ул торган йортка юнәлде. Килеп туктады. Мотоцикл тавышын ишетеп, Айсылу тәрәзәгә килде. Рифне күргәч, йөрәге табан астына төшеп киткәндәй булды. Бану ихатада мал туарын караштырып йөри иде. Офицер киемендәге Рифне күргәч, ул авызын ачкан көе телсез калды. Әлбәттә, ул аны таныды. Риф таны күргәч, Айсылуның анасы икәнне аңлап, аптырап китте. Ләкин Бану үзен тиз генә кулга алды. Барып күреште дә өйгә керергә тәкъдим итте. Эшеннән генә сөйнеп, минем белән күрешергә килгән, әле һаман онытмаган икән. Ни дисәң дә, беренче мөхәббәте идем бит мин аның. Ирем белән аерылышканымны ишеткәндер дә, шуңа минем кырыма килгәндер. Кара, үзе нинди кешегә әйләнгән, формасы гына ни тора, дип уйлады. Бану тиз генә самавыр куеп җибәреп, өстәлдә тәм-томнарын тезде. Иртә белән пешергән коймагы да бетмәгән иде әле. Бану Айсылуны да табын артына чакырды. Кыз кыйынсынып кына килеп утырды. Риф Айсылудан күзен дә алмады. Әңгәмә дә коры гына барды. Иске алулар белән бергә хәзерге тормыш турында да сөйләштеләр. Риф үзенең әле дә ялгыз яшәүе турында да әйтергә онытмады, әлбәттә. Ул күчтәнешкә бер шыржа шарап та алып килгән иде, һәм дә конфетлар. Үзе эштән генә хәсрәтләнеп, Айсылу турында сүзен ничек башларга белмәде. Җае чыкканын көтте. Айсылу алдында ул бик ягымлы, бик тәйбәт булырга тырышты. Узак утырдылар. Инде төн уртасы җитеп килә иде. Ниһаять, Риф кулындагы сәгатенә карап алды да, нәрсә булса шул булыр дип тәвәккәллисе итте. Бану, мин сиңа бик зур йомыш белән килгән идем. Әйдә киен әле, икәүдән-икәү генә тышка чыгып сөйләшеп керик, дип колагына пышылдавын ишетү белән Бану урыныннан җәһәт кенә торды да киенеп аның артыннан чыкты. Шул арада гына да үзенең башыннан 100 төрле дә уй үтте. Бигрәк матур, хәрби киемнәре ничек үзенә килешә, буйысыны һәм гәүдәсенә карап кына да башын югалтырлык. Тезелеп киткән тешләрен дә җимелдәтеп көлүләре генә ни тора. Безнең авыл мужиклары түгел инде, ни әйтсәң дә, шәһәр кешесе военный кеше, куллары да җылы йомшак. Мондый ирем булса, миннән дә бәхетле кеше булмас иде. Әйдә эшкәрәк утыр, монда үтәле җил. Язгы суык җилегеңә үтә күрмәсен, бүрек. Дип тиз генә күтәрмәгә җәймә җәеп Рифкә утырыр урын әзерләде. Тегесе ничек сүз башларга белми аптырап басып тора бирде, дөресрәге югалып калды. «Иә» диде, Бану үзен олырак икәнен белдереп. «Миңа ни йомышларың бар иде, әйт. Һаман да әллә ничек теге вакыттагы 7-дә укыган малай сымак оялып торасың». «Бану», диде Риф, тамагын кыра-кыра. «Мин бит әле дә буйдакмын. Бер дә өйләнмәдем», дип башлады сүзен. «Китче әле», диде Бану шатлыгын яшергә дә уйламый. «Чынлапмы? Уйламаган идем», дип эчтән генә сөенеп. «Хәзер ул миңа тәкъдим ясаячак», дип нәтиҗә ясап куйды. Чынлап, теләсәң, паспортымны күрсәтә алам, чип-чиста. Юк, кирәкми, шанам. Мин сиңа бер зур йомыш белән килдем, дип Риф сүзен дәвам иткәндә, үзен тыныч кына тотарга теләп карашын аска төшерде. Әйт, тыңлыйм, диде Бану аны куәтләп.
Мин кичәге озату кичәсендә синең кызыңны беренче тапкыр күрдем. Күрдем дә, шундук йөрәгем әллә ни эшләде дә куйды. Әллә сиңа охшаганга күземне дә ала алмадым. Моны әни белән Гөлсинә апа гомумән барда сизделәр инде. Өстәвенә әни тиргәшә. Әмма мин үз-үзем белән көрәшергә көч таба алмыйм. Ихтиярым белән көчле кешемен дә, Айгөлзә. Бирсен Айсылуны миңа кияүгә. Мин аны рәхәттә генә яшәттермен. Акча бар, тормыш итәргә җитәрлек. Шушы сүзләрне ишеттермен дип көтмәгән иде Бану. Ул шак артына умады. Күз аллары караңгыланып, бер чокырга төшеп киткән кебек булды. Авызын ачып, каткан килеш күпме басып торгандыр. Бираздан гына үзен кулга алды. Бей, диде Бану. Ул бала синең туганыңның яратып йөргән кызыласа, нәрсә диярсең, Азат? Гөлсинә апаң, алай итү килешермесең? Аларны син миңа тапшыр, мин үзем аңлашырмын алар белән. Тик Айсылу гына риза булсын дип тынычланырга тырышты Риф. Анда офицер хатыннары шундый чибәрләр, Айсылудан да чибәре булмас. Мин аны күршәк кебек киндерәчәкмен, эшләтмәм, йокысы туйганчы йоклар, театр-концертларга йөрөтермен, дип төрле вәгъдәләр белән күмде. Һәр хәлдә ул моңа бик оста иде. Риф, диде Бану тыныч кына аны тыңлап беткәч, бүген мин сиңа бер сүз дә әйтә алмыйм. Уйларга кирәк. Айсылуның үзе белән сөйләшергә кирәк. Мин кызымның бәхетенә каршы килә алмыйм. Үзе ничек тели, шулай булыр. Ярый алайса, диде Риф урыныннан кузгалып. Иртәгә килермен. Сез сөйләшегез, уйлашыгыз кызым белән. Фермада сыерлар арасында пычракка батып шумып йөргәнче, шәһәрдә яңа яхшырак булыр дип. Риф өйгә кирип тормыйча ишек аркылы гына Айсылу белән саубуллашты да, мотоциклга атланып өенә кайтып китте. Бану өйгә килеп кергәч тә Айсылу аның төсе киткәнен күрде. Әнием, Риф абый безгә нәрсәгә килгән ул? Дип сорап куйды. Яныма утыр әле, кызым. Син бит минем бердән берем. Башка балам юк та, булмаячак та. Минем сине бик бәхетле итеп күрәсем килә. Сине бик сасы фермада тирескә батып йөргә үстермәдем. Кызым, синең кебек чибәрләрнең урыны анда түгел. Син бит бар булмышың белән тере артисткасың. Ферма синең кебек кызлар өчен түгел ул. Минем авылда калып тормышым яшәвем бик җиткән. Синең кулыңны сорарга килгән, Риф кызым. Сине ул бик ошаткан. Үзем белән Мәскәүгә алып китәм ди. Ефәктән генә киендереп йөрөтермен, эшләтмәм ди. Әйтәм, кичә күзен шәркәдәй итеп карап утыра иде. Мин аны сизгән идем инде. Соң әни, мин бит Азатны яратам. Мин бит аңа көтәргә сүз бирдем. Ә ул мин кайткач та туй ясарбыз диде. И балам, 3 ел эчендә ниләр булмас. Әнә Хәйрнисаның улы да йөргән кызына көт дигән иде армияга киткәндә. Монысы 3 ел буе көтте, тегесе аннан үзе белән бер марҗаны ияртеп алып кайтмадымы ни? Әле ярый мөслимәсе нык булды, тәки марҗага торырга ирек бирмәде. Ни эшләсен тегесе, шул хәлләргә түзмичә кайтып китте үз ягына. Син бит үземә охшап юарсың. Шулай булса ни эшләрсең? Тормышта ул гел көрәшеп яшәргә туры килә. Юк, минем Азатым андый түгел. Ул ихлас кеше, алай итмәячәк. И балам, ышанма син ирләргә. Ул бит кайтса да бер колхозчы гына була инде. Авылдан бер кайда китмәячәк. Риф бит офицер, бер култыклашып урамнан үтүләре ни тора. Әле дә күршеләрнең күзләре дүрт булгандыр. Синең аңа барганыңны ишетсәләр, көнләшеп нишләргә белмәсләр әле. Күрше кызы Галиягә килсә, ярбышып чыгар иде. Билләһи. Соң әни, миңа бит әле 17 яшь ярым гына. Галиягә 30, кая ашыгырга? Шуның өчендә тәүдә никах кына укытырбыз. 18-ң тулгач, ЗАГСка барырсыз. Шундый кеше сине алдап утырмас бит инде. Соң әни, мин Азатны яратам бит. Моны да яратырсың. Алар бит 2 туган, төскә дә охшашлар. Барасың гына, 2 дә уйлап торма. Оныкларым туса,
Мине дә үз кырыгызга алырсыз. Мәскәүдә торырбыз рәхәтләнеп. Минем дә кешечә яшисем килә. Алды ди. Кем әбисе белән бергә тора? Сине түгел, үз әнисендә күрергә 15 елга бер кайткан кеше. Син дә әтигә баргансың да зоотехник дип барыбер тора алмагансың. Белем тигезлеге нәтиҗәсе. Минем дә 7 класс кына белемем. Ул офицер. Кимсетмәсме мине? Кимсетмәс. Риф андыйлардан түгел. Май шүлмәге тышыннан билгеле диләр балам. Нинди шәһәрдә тора бит әле ул? Башкалада, Мәскәүнең үзендә. Кем әле шулай Мәскәүдән авылга китлеп тәкъдим ясар? Кемгә тия андый бәхет? Әллә нинди мөхәббәттә тиз сүнә ул менә бу баткакта. Шул Мәскәү кызыктыра да инде, диде Айсылу әзрәк уйланып торгач. Бу аның әнисе белән күпмедер дәрәҗәдә ризалашуы иде. Я кызым, әйдә йоклыйк, фермага баргач, бер кешегә дә берни дә сөйләмәм. Аңлы бул, син дә бер сүздә ычкындырма. Кайберләре сүз урлап, юри сөйләндергә тырыша. Иртән эшкә барса, бөтенесенең күзе Айсылуда иде. Барысы да бу хәбәрнең дөресме, юкмы икәнен белер өчен аны күзәтәләр иде. Авыл радиосы бик шәп эшли шул. Ярты төн уртасында бер хәл була калса, иртәнгә бар да белә. Хәзер үк яшен тизлегендә тарала иде. Тик Айсылу да, әнисе дә ни уйлаганнарын сизелмәскә тырыштылар. Үзләре әйтмәгәч, сорашучы да булмады. Кич эштән кайткач, утырып аш ашадылар. Тик бу турыда сүз кузгатмадылар. Кояш баеп, эңгер-меңгер вакыты җиткәч, мотоцикл килеп туктаганы ишетелде. Май кояшы кебек елмаеп, Риф килеп керде. Ну матур да соң бу Риф абый, теләмәсәң дә күзең төшәр, дип уйлап куйды Айсылу. Аны күргәч, Рифнең бүген күңеле бик күтәренке иде, чөнки соравын кичә кире какмадылар, ризалык белдермәселәр дә. Ничек кәефегез, диде ул ишектән килеп кергәндә үк. Кәефләр яхшы, әйдүк, түрдән үз, диде Бану. Бергәләп әйдә чәй эчик дип, өстәл артына чакырып урындыкка күрсәтте. Риф Айсылуга карый-карый өстәл артына барып утырды. Аның ни уйлаганын йөзеннән укыйсы килде. Айсылу, хәлләр ничек? Булай ярыйсы, Риф абый? Ярар. Дагын сүзне нәрсәдән башларга да белми, бераз башын аска еп уйланып утыргач, сүз башлап җибәрде. Минем ни кичәге йомыш белән йөрүем инде. Нәрсә уйладыгыз соң? Нинди карарга килдегез? Диде Риф. Мин ике куллап риза инде. Менә Айсылу ни дип әйтер, дигән булды кызының дәрәҗәсен төшермәскә тырышып Бану. Кыз кыенсынып башын иде, үзе оялудан кып-кызыл булды. Нигәдер Айсылу бер сүздә дәшми бит әле, диде Риф кызның кыенсынып торуыннан риза булуын чамалап. Мин нәрсә әйтсәм, ул шуңа күнәр, дип ышанам. Без аның белән бик озак сөйләштек. Инде бу турыда әйеме кызым? Дип Бану кызына елмаеп карап алды. Тик Айсылу анасының елмайганын күрмәде. Башын игән килеш утыра бирде. Ул ике арада калган иде. Бер якта көт мине, дип киткән Азаты, икенче якта Мәскәүнең үзендә торучы офицер. Әйе, алар бер-берсенә нык ошашканнар. Әгәр бер яшьтә булсалар, игезәк кебек булырлар иде. Тик алар арасында аерма зур иде. Берсе яшь, әле бер ни күрмәгән, икенчесе олы, дөнья күргән, бу тормышның ачысын-тышысын тотыган. Кайсын сайларга соң? Минем отпускым азагына якынлашып бара. Мәсьәләне акшыктырырга иде, дип кызның икеләнеп утырганын сизгәндәй, Риф өстәп куйды. Кызының бер якка да була алмаганын төшенгәнен Бану тилбегәне үзенең кулына алды. Ярар, озын-озакка сузмабыз алай булгач. Никах укытырбыз инде 1-4 көннән. Чөнки әзрәк әзерләнергә кирәк бит инде. Әйберләр алыштырырга кирәк. Хәзер заманы авыр, алып куйган әйберләр юк. Шуңа 2 сарык суйдырырмын, дим, кешесенә күрә сыйда булыр. Кодагый да килер, Аллаһы бирсә. Ул да башта риза түгел иде дә. Нәрсә эшләсен, күндердем. Мин аның яраткан улы бит инде. Каршы тора алмады. Гөлсинә апаң нәрсә дияр инде, дип Бану авызын яулыгының очы белән каплады. Нәрсә диясе билгеле инде. Ярар, вакыт дава, диләр бит. Бар да җайланыр. Азат яшь әле, ул да язмышын табыр, дип ялт итеп Айсылуга карап алды. Бануны тынычланырга тырышты. Ярар, хәзер соң инде, мин кайтыйм, дип урыннан торып басты Риф. Без дә әзерләнә башларбыз. Димәк, 4 көннән никах табынында очрашырга сөйләштек.
Әйе, шулай сөйләштек дип, Бану Рифне озатып чыкмакчы булган иде, ул ишек төбенә җиткәч артына борылып карап: "Айсылу, озата чыгарсың бәлки", дип һаман башын иеп, олылар сөйләшкәнне тыныч кына тыңлап утырган кызга да дәште. "Бар, балам, бар, чыгып озатып кер", диде Бану иркә тавыш белән. 4 көн тиз генә үтеп тә китте. Никах укырга мулла абзый белән абыстайын, тагын бер 3-4 якын дусларын чакырды Бану. Риф әнисе белән килде. Гөлсинә апаларын да чакырганнар иде. Ул килмәде. Хәер, аны килер дип үзләре дә көтмәгән иде. Ничек итеп ул Газиз улын сатсын ди. Аның эче тулы нәфрәт булгандыр. Икенче көнне Айсылуны алып та киттеләр. Тагын 2 көннән алар Мәскәүгә очтылар. Юк, канатланып бармады Айсылу Мәскәүгә. Нигәдер бик эче пошты. Рифнең фатиры да коммуналкадан бер бәләкәй генә бүлмә булып чыкты. Бөтен нәрсә биредә уртак иде. Кухнясы да, бәдрәфе дә, юыну урыны да. Нишләсәң дә, энә күзеннән үткәргәндәй бар да карап тора. Баштарак Айсылу барысыннан уялыбрак йөрде. Бүлмәсендә генә утырырга тырышты. Күршеләре барысы да руслар булгач, алар белән рәхәтләнеп сөйләшә дә белми иде. Шуңа да очраган һәрберсе белән итәгатьле генә интисенләшеп, узудан башка сүз әйтә алмады. Шулай булуына карамастан, Айсылуны ошатулары карашларыннан ук сизелеп тора иде. Бер атна вакыт үтеп тә китте. Шулай бер кичне тышкы ишекне шакыдылар. Айсылу барып ишекне ачуга, баласын ияртеп бер марҗа килеп керде дә, исәнләшеп тә тормый хуҗаларча Риф торган бүлмәгә туп-туры атлап китте. Бүлмә ишеге ачык иде. Бала барып папа дип Рифне кочаклап алды, ә бу хатын аңа акыра башлады. Айсылу русча юньләп бетелмәгәч, нәрсә әйткәнен аңлап та бетермәде. Хәер, булай да билгеле иде, кем икәне бу балалы хатынның. Ул кычкырды да, улын җитәкләп, тагын шап-шап атлап чыгып китте. Айсылу нәрсә эшләргә белми катып калды. Аның аяк астында җире убалгандай булды. Менә сиң өйләнмәгән егет, менә хәрби форма һәм алтын погоннар. Ничек оста итеп ул Айсылуны да, әнисен дә алдаган. Алар ышандылар. Аңа ышанып Айсылу үзенең мөхәббәтенә дә хыянат итте. Нишләдем мин? Ялгыштым бит, алдандым, хур булдым. Бу хурлыкка ничек түзәргә? Авылда бу хәлне ишетсәләр, нәрсә уйлармын? Ничек урамнан узармын? Оятыңнан җир астына керергә генә кала, дип уйлап Айсылуның кайнар күз яшьләре атылып чыкты. Мендәргә капланып озак елады ул. Озак тынычлана алмады. Риф аны төрлечә юатырга тырышты. Ул бит минем хатыным түгел. Мин аңа алам дип вәгъдә бирмәдем. Баланы ул үземә кирәккә таптым, алиментка бирмәм диде. Ә хәзер мине эзәрлекләп йөри. Ничек котылырга да белмим. Мин бит сине генә яратам. Миңа синнән башка беркем дә кирәк түгел, дип борчагын сипте. Айсылу ни әйтергә, ни эшләргә белми иде. Күршеләре дә бу хәлне күреп аптырадылар. Нинди киңәш бирергә дә белмәделәр. Шулай бер көнне Риф эшкә киткәч, күрше бүлмәдә яшәүче бер хатын чыгып китте дә, икенче бер хатынны ияртеп алып килде. Ул Галия исемле татар хатыны булып чыкты. Аның да ире хәрби кеше, офицер икән. Айсылуның кайсы яктан булуын һәм кем икәнлеге турында сорашты. Әлбәттә, ул да кеше язмышы белән шаярган Рифне тиргәде. Айсылуга мондагы хәлнең шаһиты буларак барысын да сөйләп аңлатып бирде. Ул марҗаның исеме Ирина. Бик яхшы хатын. Риф өчен җанын бирергә әзер ул. Бик ярата. Аның белән Риф гражданлык никахында да тордылар. ЗАГСка кермәделәр. Шул отпускага кайтып китәр алдыннан гына талаштылар. Балага 6 яшь. Рифкә бик охшаган. Сине дә алдаган, баланы да ятим итте. Хәтта хәзер алимент та түләргә җыенмый, дип барысын да ачып салды. Шулай бераз сөйләшеп утыргач, бу ханым хушлашып чыгып китте. Бу хәлдән соң Айсылуның Рифтән бөтенләй күңеле сүрелде. Йөзе суырылып, буйгып калды. Әй, үкенде дә соң ялгышканын аңлап. Тик вакыт үткән, хатаны төзәтерлек түгел иде. Артка да юл юк. Инде Азатын да уйлый алмады, үзенең хыянатын үзе гафу итә алмады. Яратып та бармаган иде бит. Әнисе сүзенә карап кына барган иде. Менә ничек килеп чыкты. Нишләп ризалаштысың? Аның дәрәҗәсенә, байлыгына кызыктымыни соң?
Үзе гаепле барсына да. Мөхәббәт күлмәк кенә түгел шул. Теләсәң киеп, охшамаса салып ташлап булмый. Риф кенә бер нәрсә булмагандай, ата песи сымак, ешынып, ялагайланып йөри бирде. Бер ай чамасы шулай яшәгәч, Айсылу үзенең авырга калганын аңлады. Та иренә белгертмәскә булды. Инде нишләргә дә белмәде. Кире кайтып та китәлми, бирдә дә калырлык түгел иде хәле. Рифкә булган нәфрәте артканнан арта гына барды. Ире кочаклап иркәли башласа да, йөзен читкә бура иде. Шулай булгач, Рифнең дә аңа булган мөхәббәте суына башлады. Ә бер көн ул бөтенләй кунарга да кайтмады. Элекке гаиләсенә китте ул. Риф малайын да бик ярата иде. Ни әйтсәң дә аның баласы бит. Иринасы да аның өчен üzülеп тора. Ни ашатырга, кайда утыртырга белми. Риф та Айсылуга өйләнгәненә ныклап үкенә башлады. Ялгыштым бугай. Сукыр мөхәббәт булды бугай, Айсылу. Авылга 15 ел кайтмаган идем бит. Ник кайттым? Ник очрадым шуны? Дип үзенең җанын үзе телгәләде. Айсылу кечерешләрен Галия апасына гына сөйли алды. Инде нишләргә мия? Балам да туса кая барырга? Авылга кайтып, ничек кеше күзенә күреним? Риф юнләп өйгә кайтып та кергәне юк. Мин аңлыйм, әлбәттә балага ти кирәк. Бала бит гаепле түгел. Минеке әле тумаганда, дип эченә җыелганнарны сөйләп бирде. Юк, син авылга кайтырга уйлама да, әле курсагың беленми, син эшкә кер берәр җиргә. Эшкә керергә минем бит пропискам юк. Ярар, мин иремә әйтермен дә, ул сөйләшеп синде пропискага эшкә дә кертер. Аның танышлары күп монда, дип Айсылуны юатты. Хәрби частька киреүче булып урнашкач, Айсылуның эшенә бераз җылылык керде. Күз яшьләре кибә башлады. Авылда эшләп үскән бала булганга, ул эш тәртибен яхшы белә иде. Шуңа да вазифасын җиренә җиткереп башкарды. Үзенең акчасы була башлады. Рифкә дә ул битараф иде. Кайтса да хушы китмәде, кайтмаса да аптырамады. Аңа барыбер иде. Ул язмышына үч итеп, үзен сакларга, карап бизәнеп йөрергә тырышты. Киемнәрдә барып сатып алды. Кемнәр аңа гашык булырына өметләнмәсә дә, бик матур килешле киенеп йөрде. Шушындый да гүзәл кызны күреп, кем генә гашык булмасын. Солдатлар да аны тирәли башлады. Бер көнне бер татар егете сүз кушты. Син кайсы яктан дип сорады ул Айсылудан. Башкортстаннан, диде Айсылу. Бәй, мин дә шуннан бит, диде солдат, якташын очратканына ихлас сөенеп. Шушы көннән башлап алар сөйләшеп йөри башладылар. Егетнең исеме Салават булып чыкты. Озын буйлы, кара чәчле, коңгурт зур күзле, бу егет тора бара Айсылуга ошый башлады. Ничектер күңелен җәлеп итте дә куйды. Аны уйламаска теләсә дә, күз алдыннан китмейде. Айсылу бу хәлгә үзе дә аптырады. Ул кайчандыр Азатын яратам дип уйлайды. Ә Салават белән аралаша башлагач, мөхәббәтнең һич көтелмәгән башка ягын ачты. Бу хисне ул үзе дә аңлата алмады. Нишләсә дә егет күз алдыннан китмәде. Минем бит балам туачак, мин аңа кирәкмим, дип уйламаска тырышса да, йөрәге тыңламады. Шунда да ул әнисенең сүзләрен исенә төшерде. Әйе, мөхәббәт чынлап да күп кырлы икән, дип уйлана башлады. Азатны яратмаганын, аңа ияләшкәнгә генә яраткан кебек тоелганын аңлады. Ә Салаватка булган бу хис бөтенләй башкача, башны әйләндерерлек иде. Араларында бер ни булмаса да, Айсылу тора бара Салаваттан башка тора алмаганын аңлады. Тик нишләргә дә белмәде. Йөрәк астында тибешә башлаган сабые башкадан бит. Аңа ничек әйтергә дип уйланып йөрде. Ә Салават буларның чуалчык тормышлары турында ишеткәнгә, Айсылу белән якыннан танышмакчы булып күптән йөри иде. Чөнки ул да Айсылуны бер күрүдән яраткан иде. Риф өйгә бөтенләй кайтып керми башлады. Калган киемнәрен генә Айсылу өйдә юк чакта алып чыгып китә дә, аннан соң бөтенләй кайтмый. Хәтта Айсылуның аңардан баласы туарга тиеш икәнен дә белми иде. Шулай бер көнне тагын Салават очрады Айсылуга. Айсылу, диде ул бераз кыйнсынып, тиздән без өйгә кайтып китәбез. Мин сине шундый ошаттым, ирең белән барыбер тормышың юк. Әйдә минем белән, мин сине кимсетмәм, тырнак белән дә чиртмәм. Айсылу бу сүзләрне ишеткәч аптырап калды. Аның Салаватның да тәкъдимнәрен кире кагасы килми, туачак баласы хакында да әйтергә курка иде. Әзрәк уйланып сүзсез торгач, ә син беләсеңме, минем бит бәбием булачак. Сиңа кеше баласы нигә кирәк? Диде ул. Ничек булса да, тормышын алдаудан башламас иде ул. Бала шатлык кына бит ул. Сиңа да акча туса, мин әниләргә дә туганнарга да минеке дип әйтермен. Дөресен әйткәндә, мин барысын да беләм.
Барысын да сизәм. Синең һәр күзәнәгеңне мин йөрәгем белән тоям, диде. Бу сүзләрне ишеткәч, Айсылуның башы әйләнеп китте. Чынлап та, ул аңа мөкиббән китеп гашык булган иде. Салаватның тәкъдименә тиз генә җавап бирмәсә дә, күңеле белән әкренләп юлга җыена башлады. Эшләгәч һәм кешеләр белән аралаша башлагач, Айсылу җиргә нык басып йөри иде инде. Карап торуга бераз көрәеп, матурланыбрак та киткән кебек, русчаны да ярыйсыз супалай башлады. Салават белән көн дә очрашып сөйләшеп йөрделәр. Кайтып китәр көнне якынлашкач, ул янә бер мәртәбә тәкъдим ясады. Айсылу риза булды да куйды. Нигә ризалашмаска? Баласы белән дә алырга ризалашкан кешенең ихлас икәнен ул да бөтен йөрәге белән тыя иде. Икенче көнне алар вокзалда очрашырга сөйләштеләр. Ул өйгә кайтып әйберләрен җыярга кереште. Хәер, әйбере күп тә түгел иде. Иртән юлга җыенып, иренә хат язып, чыгып китәргә җыенып утырганда, малаен җитәкләп, Риф кайтып керде. Аның хатынын машина бәреп киткәне, ә малайның әнисез калганы билгеле булды. Синең күз яшьләрең төшкәндер инде. Мине зинһар кичер, дип ул инде курстагы беленә башлаган Айсылуның алдына килеп тезләнде. Зинһар кичер мине. Туачак балабыз хакына, дип ялынды. Мин аңа үлем теләдем. Син гаепле моңа. Ул түгел, диде Айсылу. Хәзер инде берәү дә тормый безнең арада. Тик менә малай минеке. Ул минем белән булачак, диде Риф Айсылуның аны кызгануына, гафу итүенә өметләнеп. Монда баланың бер гаебе һәм зыяны да юк. Әмма мин сиңа тамам сундым. Күрәсем килми. Мин бүген кире кайтып китәм. Ялынма, мин монда бүтән кала алмыйм, диде Айсылу үзен суык тотып. Ә баланы ятим итмәкчесеңме? Мин ятим итмәм. Аның атасы бар. Менә син үзеңнең улыңны ятим итмә, дип әйберен алып чыгып китте. Риф ишек яңагына тотынып, уйланып торып калды. Вокзалда аны Салаваты сөйләшкән урында көтеп тора иде. Менә поездда килеп туктады. Алар үзләренең урыннарына кереп утырдылар. Вагон тәгәрмәчләре туган Башкортстан ягына тәгәрәде дә тәгәрәде. Бәхетле иде Айсылу да, Салават та. Әйе, һәр кемнең бәхете үзенең кулында. Бу күп кырлы тормышта чын мөхәббәтне таный белүдә, вакытында таба белүдә бәхет ул.